тапшыруны дәвам итәбез. Бүген үзенең матур 65 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Миннигулова Шәмзихан Нурулла кызы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан балалары Фаил, Эльза, Руслан, Лилия, Вера, Айрат, оныклары Венера, Айдар, Эвелина, Диляра һәм Алина котлыйлар. Безнең якыныбыз Яңа Малыклы районының Өчкөйүн авылында дөньяга килә. Зур гаиләдә 4 абый-эне һәм 2 апа-сеңел үсәләр алар. Кечкенәдән үк шук, шаян булган газизыбыз бар җирдә дә лидер булырга тырыша. Әтиләре белән ул мәктәпне тәмамлаганнан соң Казанга вокал сәнгате бүлегенә укырга керергә барыр дип хыялланган. Тик ни кызганыч, аның хыялы тормышка аша алмый. Әтиләре әниебезгә бары 15 яшендә вафат булгач, гаиләгә бик авыр туры килә. Әмма бер кем дә төшенкелеккә бирелми. Мәктәпне тәмамлаганнан соң ул төзелеш техникумына укырга керә. Соңгы курсларда булачак ире, яраткан әтиебез Рафаил белән таныша. Укуын тәмамлап, аңа кияүгә чыга һәм Шырдатлы районының Иске Уренбаш авылына яшәргә күчеп кайталар. Ул вакытта авылда Ульянов исемендәге колхоз була. Анда гади сыер савучыдан карьерасын башлый һәм соңыннан ферма мөдире буларак үсеп җитә. Үз эшенә һәм гомумән бар нәрсәгә дә ул җитди булып бик җаваплы карый. Намуслы хезмәте өчен бик күп мактау грамоталары, эшендә югары күрсәткечләр күрсәткән яшь терлекче билгесе, 11 еллык ударник билгесе, аеруча горурланган хезмәт даны ордены белән бүләкләнгән. Шулай ук аның катнашындагы берничә газета мәкаләсе дә бар. Аларны әниебез бүгенге көнгә кадәр хатирәләрен барлап, саклап килә. Моннан тыш, ул авылыбызның социаль өлкәсендә дә актив катнашты. Берничә тапкыр депутат итеп сайланды. Һәр вакыт барлык җыелышларда катнашты. Кирәк булганда ярдәм сорап, мөрәҗәгать иткән гражданнарның мәсьәләләрен хәл итәргә ярдәм итте. Аңа әле дә бик күпләре киңәш сорап мөрәҗәгать итәләр. Чөнки аның һәр вакыт тыңлавын, хуплавын һәм киңәшен биргәнен беләләр. Санап үтелгәннәрдән тыш, алар әти белән бик яхшы җырладылар. Әтиебез гармунда да матур уйнады. Алар туйларда һәм башка чараларда да бик хөрмәтле кунаклар булдылар гомер буе. Газизыбыз шулай ук җирле мәдәният йортында, район мәдәният йортында вокал номерлары белән чыгышлар ясый иде. Алар алынганның барысында ахырына җиткерәләр һәм барысында бик яхшы итеп эшлиләр. Менә аларны ничек тасвирларга була. Әти-әниебезнең 2 улы Фаил һәм Руслан бар. Алар белән алар бик горурланып яшиләр. Балаларыннан тыш, алар бергә туганнан-туган балалары, племянницалары Вераны да үз кызлары итеп тәрбияләп үстереп, олы тормышка чыгарып җибәрделәр. Хәзерге вакытта алар 5 оныкның бәхетле әбисе һәм бабасы булып яшиләр. Лаеклы ялга чыккач Миннигуловлар үзләрен дингә багышларга булганнар. Әтиебез Ульяновск мәдрәсәсендә укырга тотынып, калганын өйдә үзләштереп дәвам итте. Аның артыннан әниебез дә иярде. Бүген әнигә 65 яшь тула. Бәйрәмендә аңа сәламәтлек һәм әти белән озак, бәхетле тормыш телисе килә. Калганы Аллага шөкер бар инде. Аның яратуы, җылысы, кайгыртучанлыгы, фидакарлыгы өчен зур рәхмәт әйтәбез. Безгә, балаларына, оныкларына биргән үрнәге өчен рәхмәт. Аңа һәр вакыт шундый якты, ярдәмчел кеше булып калуын телибез. Без аны бик яратабыз һәм нык горурланабыз. Рәхмәт, әни. Безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Туган көнең котлы булсын, әни. Юбилеең узсын күңелле. Балаларың бүген сине котлый. Шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлыңда. Онытмабыз, әни. Төпле сүзең, зирәк фикерең, рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Сәламәтлек, шатлык, бәхет белән терәк булып безнең иңнәргә, бар канатлар булып әти белән талмый атла гомер үренә. Хөрмәтле Шәмзихан Нурулловна, чын күңелдән балаганыкларыгызның бар матур теләкләренә кушылып, юбилеегыз белән котлыйбыз һәм алар юллаган җырны бүләк итеп тапшырабыз.
Сыйныкларың тұрған ұнытылып, Борчуларың болған җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бұнытым, ябір елмая бір сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бұнытым, ябір елмая бір сылама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бұнытым, ябір елмая бір сылама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бұнытым, ябір елмая бір сылама. Күчтәнәчләр белән табым тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай